MTV. Кәнфит, шоколад һәм тортларны күбрәк ашаган сайын, тормыш татлырак һәм баллырак тоела. Шулай бит, дуслар, артык калорияларның кыш көне беркемгә дә зыян китергәне юк әле. Сәлам, телекраннар каршында утыручы безнең шын гурманнарыбыз Татмус ТВ телеканалында тәмле креш тапшырып, һәм инде бүгенге кунакларыбыз белән дә танышып узыйк. Эстрадабызның популяр җырчылары, Алтын Барс премияләре лауреатлары Эльмира Сулейманова һәм Рамил Галимҗанов. Сәлам. Сәлам Эльмира, сәлам Рамил. Bir бишне ун булсын дип, я. Эльмираның күптән күренгәне юк инде безнең аш бүлмәсендә. Ниһаять колагыннан тартып китердек. Я, Эльмира бүләгендә күреп торам, я Эльмирадан башлыйм. Эльмира, тапшыр инде бүләгенне, безгә дер инде ул. Исәннәрмесез ТМТV каналын караучылар, Булат, Рамил. Рамилне күптән күргәне юк тора. Рамилне күптән күргәнем юк. Бу миннән бәләкәй генә бүләк. Ярар. Сезгә. Аңладым? Тастымал. Тастымаллар, Тастымаллар бик кирәкле бездә. Бездә бу бик кирәкле. Хәтта бүген дә менә куллана алабыз без аны. Рамил, Мен инде син инде бүген иртән уяндым да. уяндым да иртә чыгырга булгач, иртәнге 4-тә Үмите Әлмәттән киләм. Әйе. Кибетләр ябык бу вакытта искә төште, подарок кирәк икән. Һәм менә мондый эт елы булгач, Магнит. Кирәк магнитик алдым, Рәхмәт. символический. Әле тагын нәрсәләр бар инде монсыда җитәдер. Баса инде үзебезнең Леногорский якларында үзебезнең авыл урманнардан җыеп үзем ясаган Урамнарымы, урманнарымы? Урманнар. Урамда җидемме, урмандамы? шишковый варенье менә бусы. Аха. Сезгә. Менә сиңа вот рәхмәт. Бәринде- Әйе, тагын. Үзем ясаган чәй дә бар әзгә. Әле Монда монда урманда җидем. үзебезнең авыл урманнарыннан җыган экологически чистый. Ярар, шарабыз. Бүген әле пешереп тә карарбыз бәлкем. Ай, әйбәт бүләкләрегез. Бүләкләрегез өчен зур рәхмәт. Инде әйдәгез пешерә дә башлыйк. Пешерә башлар идек тә шартын аңлатмадым бит әле сезгә. Кабатлап исегезгә төшерәм инде. Белсәгез дә. Менә бу бирелгән яшелчәләрдән, камырдан, пешкән һәм пешмәгән итән һәм менә бу йомыркалардан нәрсәдер сезгә әзерләргә кирәк булачак бүген берәр төрле. Мине шаккатыра торган тәмле, ашарга яраклы берәр ризык. Я, Эльмирадан башлыйк инде, Эльмира. Сөйлә иде. Нәрсә әзерләр? Пицца ясыйм. Пицца ясый. О. Инде 5 бал сиңа пицца яратам. Әле бер кайчанда мондый Пиццаны ашаган юк. камырдан ясаганым юк. Син ясаган юк яра. Үземә дә бер ачыш. Бу катлы камыр җәмәгать. Әйе, аннан соң инде салат ясыйм. Мен инде спец по салату. Садлар буенча. Әйе. Һәм тавык кыздырам. Эш риза. Әйе. Эш риза ашысы бар икән әле безнең Эльмира. Уңышлар сиңа, я, Рамил. Менә мен Әйдә әле шаккаттыр әле мине. карап торам да мондагы ниләрне нәрсә пешерергә. Әйе. Мин дә бер пицца пешереп карам. Әйдә син дә пицца пешер әле. Пешергәнем юк, Нәрсә конечно. ким менә без Эльмирадан, әйме? Ха. Экспериментировать будем. Так. Бу инде куриный грудкадан тоже аерым бер блюдо. Һәм салат ясыйм. Күрдем, монда да ишәү. Нәрсә килеп чыга инде менә. Сез мине шаккаттырасыз әле. Сез бер коллективта эшләмисездер бит. Бар Эшлибез. әзрәк. Эльмира Сулейманова белән, а? Эшлибез шул. Бер концертларда чыгыш ясамыйсыздыр бит. Ясыйбыз. Нәрсә әйтим, сезгә уңышлар теләп калам мин беренче чиратта һәм Рәхмәт. беләсезме, сезгә инде бүген ярдәмгә киләчәк. Мин шанан пицца өчен дә кыздырасы да булыр, пешерәсе дә булыр. Ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл Савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар һәм кәчтерүләр. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Заказ бирәсез дә китереп бирәләр һәм карагыз я менә сатып алганда фирменный менә шундый Кукмара дигән логотип булырга тиеш. Менә Кукмара дигән төбендә әйләндеп карар кирәк. Вәт Казандагы кибетләре Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында ул кибетләргә керәсез, андагы киң ассортимент, җаныгыз теләгән савыт-сабаны
құшақлап, көтеріп, арқаға салып қайтып кетесіз мына шулай. Сізге де кеңеш етемін. Қазанға келгенсіз екен енді. Кіріп шыға аласыз, яме? Қайтышлы шаллығызға, әлмәтігізге деп едік. Я, әйләгіз, ішті башлық. Барап тұрып қана іші бар ма? Пицца деп шақ қатырдыз ғымен. Пиццалар еш пішіресіз ме? Кейініп көрі керек суға. Пицца мына ғайласыз, бейтін ғайлалы кішілер. Сенің екі бала. Сенекі? Біреу. Әйе, пока. Деп едік. Үйде пицца еш пішіресің ме? Пицца... Бәйремлерде генә. Соңғы вакытта біз аны заказ итәбез. Бездә биктәмле бер пиццерия бар, шуннан заказ итәбез. Әйе. Мин аны беләм, исемен әйтеп тормабыз, минем дә ашаган бар. Шуны тыңмандым димә дип. Әйе. Пешереп күрсәтәле безгә шулар кебек бүген. Давай ясап. Башлай җәмәгать. Интернетизация. Син сез заказ бирәсезме пиццаларга? Идә, гомән бер заказ биреп, ризык шакыртканыз бармы дигән. Так, безгә бүген суши роллы пиццалар иде. Суши роллы заказ иткән бар инде. Бармы? Асан ошыйбыз, пицца бар. Бик ашаган юк. Идә атның пешерә. Хатын пешерә. Булдыра. Мин дә пешереп карыйм, килеп чыкса. Мин гаҗәпләндердең әле пицца пешерәм дигәч, мин сине гомән пицца көтмәгән идем бүген, рәхмәт. Шундыйсын әйткәндә. Мин үзем дә көтмәгән идем. Үземнән шундый нема. Яра мин сиңа бераз ярдәм итермен, җәме? Ярар. Син үзеңдә тик бераз тәмле ашарга яратам. Я, эшне башлык. Нинди яңалыкларыбыз бар? Без гадәттән яңалыклар сайбыз. Нинди яңалыклар белән килдегез безгә дип. Алдан ук белдереп әйтәм, Эльмира Сулейманованың концертлары бара безнең республикабызда, хәзер Башкортстанда бугай әлеме. Аңа аерым тукталырбыз. Һәм инде Эльмираның коллективында Рамил Галимҗанов та махсус кунак буларак чыгыш ясый. Әйе, эшли, хезмәт хакы ала, договор буенча эшкә урнашкан. Салымнарны түләп бара. Рамил дә, Илшат Сафин да миндә. Илшат Сафин да инде. Бу елны Вербовка ясадың анда. Әйе, бу елга безнең ике җегет минем группада. Менә бит. Программаның исеме Бер Сулеймановага ике җегет. Әйе, шәп тавышлы җегетләр. Так. Концертларым башланды. Аллага шөкер, менә барыгызны да Казанга, Чаллыга, Түбән Камага көтеп калабыз. Аннан соң инде 17сеннән соң без шушы состав белән Башкортстан буйлап ике атнага чыгып китәчәкбез. Барыгыз. Анда син булмаган җирләрдә дип әйтик инде, үзең сольне куймаган янда. Син дә кайчандыр куйган булган нокталарым җирләрдә була. Монда инде яңа программа белән барабыз. Барыгызны да көтеп калабыз. Инде Уфада 17 февраль көнне Яшьләр сараенда бары тик бер генә көн булачак. Әйе. Так. Көтеп калабыз сезне. Программа дигән ул инде сәгәдер курылган бу программада мәсәлән Назир. Сценарий бармы дисә, син үзең алып барасың аны. Анда инде юк, мин алып бармыйм. Минем яңа ведущим, ике җегет җырлый, биючем. Минем яңа костюмнар, яңа җырлар әле бер кайда да ишетелмәгән. Шуңа күрә. Бер кайда ишетелмәгән. Юк. Әле бар тик сиңа ишеткән. Әйе. Һәм студиядә эшләүче егет. Әйе. Я. Я инде концертлар зонасы яшәп башлаганбыз икән. Галалар шундый Субханалла, гаранчы матур итеп кисеп турап куйгансың. Шабыз инде. Устарган бу җегет. Устарган. Әйе. Яра, я эшен дәвам ит, һәм үз бераз сөйләсәң дә була. Җәме Рамил. Эльмира кул астында эшләү дип әйтик, кул астында эшләү дип әйтик, менә авырмы, юкмы? Я. Авырты белән дә Нинди алай. җитә кеше ул алайса шуй сыра. Без Мутны бит хәзер. ничек әйтим, коллектив белән дус инде, бөтенебез группа белән бергә. Тәй кара каршы талашкан икән. Юк, мин алай эшләмим. Эльмира тә юк, син шулай менә бу костюмны киясең, галстукны булып бирәсең. Юк, Эльмира, мин алай эшләмим. Я, әйтәм бит, группа белән дус тату уйнап, шаярып теге күңелле иттереп концертлар куеп йөрибез. Аллаһ шөкер дип әйтәсе килә. Эльмира Бөтен административ ресурс Эльмира өстендәме? Эльмира өстендә инде. Сезгә рәхәт инде сезгә. Ике җегет. Рәхәтләнеп Без кенә. җырлап кына йөрибез. Җырлап кына йөрисез. Ага. Эльмира. Җә берәр Киләләр җирләмисең җегетләргә, бераз. Нончы. Исә ярдәмче алмыйсың. Миңа Бирмәгән. баннерләргә булышалар. Булаймы? Әйе, аппарат ташыйлар. Бозыклары бар Минем икән. чемоданымны ташыйлар. Иң мөһиме. Чәй куеп ишетәләр, рәхмәт үзләренә. Ага. Әле барысы тик начар түгел икән. Юк, Әле нидә эшләре бар икән. Җегетләр әйбәт, акыллылар, молодцылар. Группада хатын-кыз мин һәм минем администраторым гына. Безнең хатын-кызлар бик юк. Димәк, теге шундый фраза бар. Кулда гына күтәреп җырлыйлар инде безнең җегетләр. Йөриләр, Аллага шөкер. Я бераз май саласың киләме? Диясә, Килә. син нигә кыздырып аласың хәзер? Майны салган, мин моны салатка ясыйм. Ага.
Так. Яңа еллар ничек узды? Яңа елларны каршы алу бәйрәмнәр. Яңа Шулай еллар. коллектив белән бергәме яисә һәркем үз гаиләсендә? Юк, яңа айлар иде булды. Ага. Безнең бит инде Шуба килдеме соң? шоба килмәде. Кичкене. Ну, алысына ярар инде. Алысы инде шанмыйдыр. Бәләкәй песи алып кайттык. А? Песи баласы алып кайттык. 31 көнне. Песи баласы. Без бит Шуба инде- җибәрде мана. Әйе, 30 көнне аквапаркта идек Казанда. 31 көнне кайтып, әле бер Шаллыга. Әле мәчет алырга өлгердегезме? кич белән барып, балаларның хатларын укып, Мәченең кушаматы татармы шамы, русчамы? Люська, Люська. Шын татар кушаматы Люська. Люсия дигәннәндер инде. әйе, Люсинда инде ул безнең. Люси. Минем бала аны Люська ди. Люська. Булай Люсинда исеме. Люси. Люси бит ул Газмановның җыры бар иде шундый Әйе, турында. О, Люси. Менә шундый мәчегә Люси кушкач яра булган инде бу. Бала шат инде. Бала шат җыештыру миңа калды. Әлбәттә. Люси гастрольләргә чыгып киткәч, ул турыда уйламады инде. Үзләре карыйлар. Анда карыйлар. Кайткач гастрольләрдән күресең, ничек караганнарын. Я. Рами. О, сез җәмәгать карагыз әле бер генә. Син Илмира күрдеңме, син бу эшләгәнен белә идеңме? Гастрольләр сыйлаганы бармы бер тапкыр? Юк, пешереп ашатканы юк, белмим. Карале кисеп, монда арасына сырлар куйып. Ай-яй-яй. Не керек була. Нәрсә кирәк инде? Әйдә нәрсә әйтсәң дә хәзер. Борыш бар, мә, тоз. Русча Тәмле генә әйтәбез. булсын җәмә. Посолим, поперчим. Обязательно, русча әйтәр, обязательно дип. Мә. Посоли да, поперчи да шайтып, җәмә, тозлап, борычлап. Артыгын бик мин яратам. Бераз ашарак булсара. Курыкмыйча булмый. Син иң мөһиме үзеңнең кешеңә үзең ышан. Мен яңа ел турында сөйләмәм. Яңа турында син дә менә яңа ел ничегрәк? Быелгы яңа ел синең өчен. Быелгы яңа елны Союк төнге 12-дә килдеме ул сезгә? Башкаларга килгән кебек. башка еллардан аермалы буларак итеге банкетларда ниләрдә чыгыш ясамадым инде. 31 көнне Өйгә кайттым ниһаять. өйгә кайттым һәм нәрсә дим? Карим бала инде үсеп җиткән. Мине танымый. Юк, таны инде нормально. Әйе, кайттым 31. Безнең гаилә кырганга быел 10 ел булды менә декабрьдә. Вакыт. Шуңа күрә әле банкетларда ниләрдә йөрмәдем. Гаилә белән чыгып менә Әлмәт шәһәрендә бик матур ялкалар ясаганнары. Натурма Шуларның турдым. һәрберсендә йөреп чыктык, шуып, итеп дигәндәй. Сәгать 12-нче яртылары хәтлектә. Шуннан Шуларда өйгә кайтып лимонад эчтек тә, президентыбызны тыңладык та, ятып Ятып йокладык. Шулайрак булды. иң дөресе шулай эшләргә кирәк. Шуннан икенче көнне инде авылга кайтып, әтиәниләр янында шашлык Монда пешереп- бәйрәм дәвам итте. Шашлык пешереп башладык та. Лимонад эчү авылда дәвам итте ди. Аннан соң. Мунча кереп, Монча кереп, шуның белән әкрен үтеп китте дигән бугай. ярар. Инде уңышлы булсын быелгы еллар сезгә. Инде кыш турында сөйләшә башлагач, яңа ел менә монда таулардан шундый дигәннән, гомумән быелны әле актив ел иткән булдым менә. Чаңгылар белән, Юк. шаналар белән. Бер кая чыкмадым, бер кая бармадым. Кар баба ясаган. Кыш бетеп китә бит инде. Концертлар белән генә шөгыльләндек. Бер Аннан соң концерт. ширләдек. Мгм. Берәм, шуңа күрә. Тың гаилә белән. Әйе, Ну, ярар, бөтен алайса. ширләп чыкты. Сәне бик актуаль сорау ярар. Менә шулай ширләмәс өчен, салкын тидермәс өчен ниләр эшлисез, ниләр кыланасыз менә? Иммунитет ныгыту өчен. Бәлкем бардыр менә сезнең гаиләдә. Лимон ашыйбыз. Лимон белән шикәрне тап куябыз да шуны шул өйдә тора. Менә булай. Лимон тезеп куясыз, так балалар, бүген лимон ашау безнең. Безнекендә ашыйлар лимон яраталар. Кичкә нәрсә була? Менә балаларым пешермәдем, лимон ашыйбыз бүген кичкә дип. Сез балалар әлбәттә ул лимонны бераз нитәп писүк сибәләсез өстенә. Бу бәрәңге нәрсәгә кулга тоттым әле мин. Булат пешерергә куй инде шуны. Бәрәңге сиңа да кирәк булса. бит. Безгә дә кирәктер. Син пешереп нишисең бәрәңге белән? Ашыйм. Кара әле. Бу бит бик оригинал җавап булды, бәрәңгене пешереп ашыйм ди. Синең гаиләдә менә шул иммунитет ныгыту өстендә эш барамы гомумән? Сездер кыш көне анда әйтик гөл җимеш, компотлары, Менә бит инде җиләкләр, мин сиңа вая бирдем. Үзем ясаган нарат вареньесы дип. әйе менә анысы кызык бит нарат. Соңгы арада натуральный продукт диләр бит. Шундай берләр белән генә кулланырга тырышабыз инде пешерергә, ашарга. Сәламәтлеккә бик файдалы. Һәм инде менә безнең Әлмәт шәһәрендә Горнолыжка дигән җир бар. Шунда барып малай белән
ул чана шуа, шунда лыжыда йөреп, шабып, әкрен генә Анда ебер булды димәк. әйе. Актив ял булды. Спорт белән Спорт шөгыльләнә белән, башладым. менә. Үзем дә соңгы арада бик бирелеп киттем. Сизеләсең, ябыккансың. Диле. Бер 300 граммга. 100 грамм. 100 граммга менә гафу итегез. Күбрәк дип уйлаган. Бәрәңгеләрне без манча дибез. Кайда кыздырабыз? Аның бәрәңгесен менә Кырыена салабыз. Кырыена Атырып. салып, әйе. Шойрак пешергән. Намды соот ярыймы сиңа? Әйдә җитәр дип уйлыйм. Как раз әйбәт була. Әйбәт була бит инде, Ну, миңа ни кирәк әле башка? Нәрсә кирәк? Горчица белән өстенә саларга аз генә. Монда майонез. Бәрәңге шунда тизәбез дә озатабыз духовка, шулай бит? Горчица булса инде. Булачак. Алла бирсә, так Эльмира синеке. Син сөйләп үзең безгә. Синең салатың ясый башлаган. Ха? Мин әле Катлы салат булачак бу. пешкән тавыкны бак кына турап салдым беренче слойга. Аннан соң инде сыр Так. бак теркадан. Аннан соң соломка белән кыяр, Булачак. майонез, әйе, Бу бик тәмле салат була тәмле гурман дип атала ул. Аннан соң өстенә Нәкъ минем гөмбә. өчен. Әйе, гөмбә һәм зелень. Юкка гына бүген тапшыру башында гурманнар дип әйтмәдем бит, җәмәгать сезгә. Язып барагыз, яме, язып барагыз, истә калдырыгыз. Нәрсәләр килеп чыгасын без инде. Менә берәү майонез сырап инде майонез тапкан, һәм горчицасын да бирәм, җәме. Алла бирсә, без аны озатырбыз мишкә. Аннан соң эшнең ничек дәвам иткәнен сез җәмәгать берничә минуттан күрә алырсыз. Ә хәзергә Татмус ТВ телеканалында бик тәмле гурманнар өчен реклама. Тәмле көрәшебез дәвам итә. Менә инде дуслар, монда көрәшнең кызган вакыты күреп торасыз. Рамил дә тик тормый, монда тик тормый. Эльмира да бик җитди кыяфәт чыгарып, бигрәк тә Эльмира нәрсәдер майтара. Я, бәрәңге пешә, йомырка пешә. Кыза, гөмбә белән суган. Кызда суган тора. Караштыргалап тора әле, яме. Караштыралар. Я, Рамил Галимҗанов, Камил Мирсәлимов бүген җиңсызганып көрәшәләр. Я, иҗат турында сөйләшеп алыйк әле бераз гына. Иҗатыгызда нинди үзгәрешләр бар, ниндирәк темаларга бәлкем яңа җырлар тугандыр, җырлар яздыргансыз, бәлкем әле иштәсе бардыр, бәлкем берәр клип идеясы белән бик янып йөрисездер. Бәлкем берәр уртак дуэтыгыз бардыр яңа, я? Кайсыгыз сөйли? Әйдә. Уртак дуэт менә булырга тора инде безнең. Булырга торамы, туарга торамы? Бар инде ул менә эшләп бетерсәләр, аранжировкасын. Ага. Нинди тема? Темасы әйтергә ярыймы? Мәхәббәт турында. Мәхәббәт. Мәхәббәтнең дә төрлесе була. Сөйләгез конкретно менә. Нинди тема? Мәхәббәт. Нинди мәхәббәт? Мәхәббәт. Ул конкрет. Кайсыгыз сөйли? Эльмира сөйләле мин. Эльмира сөйлә әле, мин Мин нәрсә эшлим ди. сөйлим микән, белмим. Минем җиңәсем Мин килә. сүзләрне укып бетермәдем до конца шуңа. Кийин генә беләм. Булган бит Эльмира. Булган шулай да салыйм әле мин менә моны. Сол әле менә, син шу сала сөйлә әле. Син сал, мин Канча саларга мин итсә беләм. таратып җәйбез анарбыз аны. Шулаймы? Әйе. Без мамынмы? Курыкмыйсың? Сызмыйсың, юк, молодец. Так, әйе, мәйәрә. Дуэт. Дуэт. Булачак алда бирсә. Без аны белмим, яңа сезонга элгертәбезме юкмы, но бик тырышабыз Тырышасыз инде. инде. Әйе, аранжировкасыннан Тора инде. тора, әйе, бөтен эш. Хәзер аны ясап өлгерсәләр безгә, без барабыз да яздырабыз, аның авырлыгы юк, барып яздыруның. Так. Һәм инде клип төшерәсем килә минем. Менә без Шул дуэткамы? юк, уйлап торабыз, үземнең яңа 7 җырым чыкты. 7 җыр. Шунда Субханалла. Ходаема рәхмәтлемен. Шөкер, Шундый җырлармы? әйе. Шөкер Ходаема дигән җырым инде ахыр минем. Рәхмәтлемен шөкер Ходаема. Вот. Алла Рәхмәтлемен. бирсә, бик клип төшерәсем килә шушы җырыма. Анда кемнәр булачак? Асын Актерлар. пока белмим. Мин аласың. Син үзең клип төшер. Әйе. Син бит айрым хуҗалыклар әле. Концертка да чакыр сине клипта төшереп бирәме сиңа? Анда бар инде. Бик хитрый малай бу. Бире хәйләкәр. Тара ул җырның хит кушымтасын әйт инде безгә. Белмим. Сөйләп булса, хәтерләмсең. Хәтерләмим. Әле җыр яздырылмаган димәк. Яздырылган. Яны җырладым инде. Яңа ел алдыннан 1-2 концертымда. Безгә көйләп бирә аласыңмы? Юк. Әлегә премьера. Клип төшермичә көйләп бирә алмыйм диде. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт. Шундый матур җыр булган икән бу. Рамил, сөйлә безнең клипларың. Клиплар турында шул. Дәртле җырларың бәлкем тугандыр соңгы вакытта. Соңгы вакытта бит инде. Эльмираның концертында нәрсә җырлыйсың? Бергә ярыйдыр. Эльмираның концертында инде мин 3-4 җыр җырлыйм. Быел инде яңа җырлар да булачак.
Берсен инде халыкка танышрак та жыр, бу радиолардан яңгыраттылар. Түзмичә алмый дигән жыр менә. Зиннур Сафиуллин иҗат иткән җырларның берсе. Ага. Һәм Җырлап искә төшерәле, әйе? Әйе. җырлап токсатыргамы? Җырла инде. Җырламас. Кушымтасын гынамы? Кушымтасы да җитә безгә. Түзмичә булмай, кемнәр сыналмай, сынауларсыз бу тормыш бармы? Эй! Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныграк әле яшимен. Клипы бармы? Шундый клибы юк әле. Төшерәсеңме соң? Менә карарбыз, Жюри дә тора иде. бара. Ә син соңгы клибың ни дияр? Ничә клибың бар синең? Минем бер генә клип бар. Эльмираның инде ничә клибы? 3. Өчәү. Хыяллан Берәү. 10 ел эчендә. Әйе. Әйдә җитә безгә. Хәбит кешеләр күп итеп клип төшерә, син ничә клип төшерәсең? Вакыт җитмәйме? Барып җитә алмыйсыңмы? Әйдә, кирәк клип. Белмим. Клип артыннан кумыйсың инде, клип саны Юк, артыннан. юк. Гомумән идеяларны сиңа кемдер әйтеп бирәме, үзең эзлисеңме, шулай уйлыйсыңмы? Без Барсмеди белән Бергәләшеп. бергәләшеп. Әйбәт ни барсың булгач. Әйе. Продюсерлар уйлый. Хәзер килдем дә. Шыртта бирделәр. Ха? Әйбәт бит. Әйе. Сез әйбәт дигәннән пиццага керешәсезме? Мин шуны пицца ашыйсы киләме? Мәсәлән, пиццаның исе дә килми әле монда. Кая соң ул пицца дигәне? Итерез. Кайгырмасыз. Главный кайгырма. Юк, кая син салатың әзерме? Салатым. Әзер бит инде. Әзер. Нәрсә җитми монда менә бу салатка? Карай моторлап та куйды, а? Всё. Бу кырыйларны тигәләзме? Ансын нитәрбез әле, туктале син миңа пицца кирәк, мин пицца көтәм. Пиццаны итләрне А? кыздырыйм. это салат не особо требует. Буламы инде бүген пицца? Качан инде пицца капкарам? Белиссимо, перфекто дип әйтәчәк менә. Так. Нәрсә шаккатасың да, әйдә. Шоптан менә аптырап калдым әле. Нәрсәгә аптырап калдым? Дальше нәрсә эшләргә? Дальше кабак бәлешә. А? Пиццаны әзер соңрак пешерербез инде, хәзер салат не особо бетерәм. Пицца белән ашыктырып булмады сезне. Димәк, Борис кызның исеме Келәр эчендәге тавыкмы? Әйе. Шулай. Дөрес шул. Гомумән син менә концертларда булганда, балаларны сиңа кем карарга ярдәм итә менә бигрәк тә. 2 атна ашып китәчәксең. Әле кичкенәсе бит синеңчә. 3 яшь. 3 яшь. Бәләкәйме? Әйе. Балалар акчасын җыриме? Йөри, Аллага шөкер. Татарча беләме? Татарча. Өйрәтәсеңме бераз? Иде Кайнана карыйдыр Юк инде. бит инде кайнана белән ирем карый. Әни килгәч, әни татарча сөйләшергә Тырыша. Так. Әни кая яши синең? Әни күрше өйдә яши. Чаллыда. Әни дә шулда бит Без инде. подряд Барыгыз бергә. барыбыз бергә. Бик әйбәт берләшеп яшәйбез. Так. Татарча берәр нәрсә беләмсең бит? Кем? Бәләкәйе бик белми. Мама деми, әни ди. Менә Әни шунысы ди. бар. Кызым да әни ди. Кызым полностью татарча белә. Чипчиста сөйләшә. Әтиләренә. Әтиләрен папа ди. Ага. Папочка. Папочка ди. Улысы сөйләшә. Улысы сөйләшә. Чипчиста. Иде- Җырлый да сөйләшә Ирем дә. татарча аңлыймы? Белми дип әйтәлмим мин аны. Менә инде бездә Рамил әйтеп китте. 10 ел булды Сизәсең. дип. Бездә дә 15 ел булды бергә яшәгәнебезгә. Аллага шөкер. Котлыйбыз. Рәхмәт. Аңлый ул. Аңлай. Күрсәтми генә аңлаган. Әйе. Ох, син, Аңлый, Тима. аңлый. Ну, Тимочка, а? Аңлый. Молодец. Молодец, син молодец, өйрәткәнсең димәк. Алайса, олы кызың белән идә серләшеп, татарча гына сөйләшеп булмый инде. Була, без тиз сөйләшәбез. Дима нинди алар, а? Әкрен сөйләнгән. Ара, син Сөйләгәндә генә аңлый. Хатын кызның хәйләкәрлеге. Синең гомумән хәбитнең татар теле темасы бик актуаль. Әйе. Балалар бакчасында татарча сөйләшәләрме? Минем малай татарча сөйләшә, әле Өйдә татарча сөйләшәсезме? татарча инде. Татарча сөйләшмим. Әти диме, әтием диме? Әтием дә ди, әти дә ди, әле татар теле дигәндә менә мәктәпкә керергә вакыты җитте һә. Быелны инде булачак. Әлмәт 18 шәһәрендәге татар гимназиясе бар безнең, шунда подготовительный курсларга йөри. Татарча әйбәт белә инде менә. Ни? Татарча солянкада катнашканы бар. Җырлый татарча. Татарча җырлый. Менә балалар солянкасында яшибез бит әле, яшибез дигән минем репертуардагы җырны икәүләшеп җырладык. Ой, молодцы. Безнең Молодцы. гаиләдә тәртип ул. Яхшы. Ярар, әйдәгез инде без чынлап та күчик пиццага.
Менің көптен күтілген пиццам Рамил инде бүгін жырлап та көрсетті. Әлі сенің жырың бурыш болып қала бере. Әйдә, әлегә бәрәкім музыкаль пауза ясап алайық та пиццаға Әйе, көшейік. баланы жырлайды. Әйдә. Икеу. Әйдә. Итүрендәге баланы кисмә ярамас балам. Yazmışına kağılmasın balanışısı balam. Balakayım balanaşı aşama bürügüzü. Aşı balanın demleri ömürge kalır seni. Шуңа күрә эзеп ашама, сен аны агачта килеп аша. Әйе, дөрес. Асы дөресрәк булачак. Молодец. Рәхмәт. Рәхмәт. Пицца көтәм. Пицца. Мин үгетни торгач, ниһаять пиццага да инде күчтек. Пиццаның камыры әзер, чөнки сатып алынган камыр иде. Шулай бит. Монда безнең 4 пицца чыгачак. Кичкенә пиццалар, меню пиццалар. Шулай бит. Безнең бәрәңге үзенә күрә теге шәңгә кебек бер нәрсәдер әзерлибез. Монда мин үземне пешергәндәй хис итә башладым. Синең пицца классик булачак. Әйе, обычно. Классика гадәти пицца. Бәрәңгеләр пешеп чыкты. Нәрсә итәсем килә. Менә без Рамил белән монда суган белән помидорны кыздырырга булдык. Мин май саласыңмы? Аша итеп. Так. Ага. Үзем дә турыйм әле бераз гына. Рамил, булгалыймы син менә шулай итеп кухняга кирип үзеңнең инициатива, үз кулыңа инициатива алып, нәрсәдер әзерләгәнең. Yok, хатын әйткәнчә, бер нәрсә пешерә кадерлем дигәнчә, син үзең кирип. Юк, мен Билер үзем бу бер нәрсә пешереп алыйк. дөресен әйткәндә ашарга пешерергә яратам алай, теге бик кухнядан ярак кеше түгел. Шунмы? Качакны бит нәрсә рожсы килеп китә дә, кирип шунда бер нәрсә пешереп атыргамы бүген. Фирменный нәрсә пешерәсең менә, фирменный. Рамил Галимҗановның фирменный ризыгы. Фирменный теге нәрсә ул. Белмим нәрсә инде син. Син пешергән берне. Хашланмалар пешергән бар инде. Ләр. Иратлар пешерә торган инде. Әй. Төрле берләр инде по настроению. Гастрольдә пешергәлимсең, Эльмира? Коя пешерсен ул. Ашарга гына җыратамы Бер күбрәк? гостиницадан бер гостиницага йөрибез, кафеда ашыйбыз. Шуңа күрә Үзегез белән нишә берәр Казан җыртмыйсыз шунда. Купмара заводның казаннары да бар. Бик зур булмаганнары да бар. менә бүген кем беренче урын ала, шуның бүләген алып чыгып китәбез. Казан бирәләрме? Шулай гастрольгә Әйе. җиңүченеке. Шуңа күрә Рамил җиңмә. Ну, Рамил турыша беләсезме? Рамил монда хәзер менә бәрәңгедә нәрсәгәдер Мин монда. җиңәм дип түгел, менә Рамил молодец. чыгарга Иратлар барыбер алар. Без бит инде тиз ясыйбыз. Әйме? Тизрәк ашатырга кирәк гаиләне. Иратлар матур, со вкусом. Ну, матур дип монда әле үзеңне бераз беләсең менә. Матурларга тырышам, ну суганнары эре булса жарыймы? Ярый, ярый. Или барысын да әзерләп тормыйм, үзең яме. Май салып бирсәм, анда май салсам, саны кыздыра да башлар. Май. Май белән. Я. Эльмира, синең сөйгәнең сөеклең. Сине берәр нәрсә ясап сыйлыймы шулай? Юк. Посуду юа. Шулаймы? Пешергәннән соң посуданы юа. Дима, молодец. Мин посуду юрга яратмыйм, аны белә ул. Шуңа күрә минем артымнан посуду юа. Шундый зур ачыш ясадыгыз сез. Мин дә савыт саба җыратмыйм. Син миңа күрсәтегез әле берәр савыт саба җыурга яраткан кешене. Таныштырыгыз әле мине андый шундый кеше белән. Менә ул вакытта мин бераз гаҗәпләнәм. Җәмәгать, мин дә бу вакытта аңлатыйм. Димәк, Рамил үзенең пиццасына хәзер бәрәңге сылый. Шулай бит? Бәрәңге өстенә суган белән помидор кыздырып салабыз, шулай бит? Дөресме? Син дөрес дип тор. Ойса монда мин пешергән кебек булып чыгам. Рамил, дөрес диген. Безнең пицца әзер. Әзер ул пешергә. Менә шундый порциялар килеп чыкты, әйме? Берсенә барасы. Ябышкан кебек бар. Куркыныч түгелме? Әйбәт. Evet, Эльмираның да матур булган. Эльмира, син безнекен күрмәдең. Ишаба мы? Супер. Әйт инде берәр җылы сүз. Безнекен дип әйтәм, чөнки Рамил белән бергә пешердек кебек булып чыкты инде моны. Ай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Син пиццаны сатабызмы? Әйе.
Ләззәтле гали. Потом за 2 минуты миңа биреп сизем. Пицца, ну ничә минут эшләнде булар бу пиццалар? 5 минут. 5 минутта әзер. Җәмәгать, хәзер 5 минутта пиццаның пешкәнен көтәбез дә. Һәм аңа дегустациясы бөтен ризыкларга да. Бу Әйе. тавыкка да, салатларга да, Рамилнең салатына да, анда тавыгы да пешеп чыкты. Шундый тәмле булды барысы. Тәмле дип әйтәм инде мин. Тәмле булгандыр дип ышанам. Димәк, берничә минуттан дегустация, ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Тәмле көрәшебездә дегустация сары вакыт килеп җитте һәм инде Эльмира Сөләйманова, Рамил Галимҗанов бүген пешергән, кыздырган, ясаган ризыкларны, салатларны, пиццаларны, әле бер пицца менә килеп җитәргә тиеш, һәм булып җитәргә тиеш, өлгереп җитәргә тиеш. Мин хәзер инде кабып карыйм да, проба ясыйм да, татып карыйм да һәм инде әйтәм, эштә ди күрдеңме? Һәм әйтәчәкбез, кайсыгыз сезнең бүген уңган пешекче, кулинар? Анда кирфекләреңне җандырасың. Так, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ай, җәмәгать. Менә Эльмира ябып җибәрәсең әле, яме, зин карашын пешмичә генә. Ай. Матур булган бу кара әле. Шундый матур. Рамил, син дә молодец, сүздә юк. Так. Ашыйбызмы? Ашыйбыз. Я традиция буенча без һәрвакыт бу яктан башлыйбыз, Рамил. Инде күреп торам. Так, монда безгә пычак кирәк булырдыр. Мөгаен. Салат өчен. Салатны. Салат үземгә чыгардым. Салатны Рамил уйлап чыгарган салат бу, чынлап та. Аны бер искә төшерә аласың кешеләргә. Монда куриный грудка бар, корейский салат. Корейский салат. Корейский кишердер инде. Кишер. По-корейски. Менә монда кисеп алсам жарыймы? Шампиньоны. Слой эшләдем бөтенесендә. Майонез һәрбер слой. Пиццасы. Тора бит. Шару. Тәмле, Эльмира. Сизем. Тәмле булган? Кара әле. Бу иткә кызыктым мин. Ит шундый шәп иттереп матур итеп син аны ясап куйдым. Ват булган бу. Туктале, син әле пицца ашамадың бит. Пиццаның кай җиренә башырга икән, мен карап торам әле мин. Так. Пицца инде беренче тапкыр әле. Пиццаны Рамил үз гомерендә беренче тапкыр пешерде, әзерләде, шулай бит, шуннан кисәм ярыйдыр инде дип уйлыйм. Менә бер кырыйнга карыйбыз. Даже экспериментальный вариант. Пицца бик эксперименталь, ни өчен дигәндә монда бәрәңге, буламага түгел инде. Чике бидрәйдер. Пешкән бәрәңге име нигезендә. Камыр өстендә. Аннан соң суган Машинка. кишерәе һәм әлбәттә инде разына сосиска. Белмим. Телini tutarsın. Молодец, Рамил. Молодец! Молодец. Булган җәмәгать. Тәмле. Аха! Кая синең пицца? Ой, әнием. Ну, сизеп торам, салатың бик тәмлегә. Охшап тора. Без калардан башлыйк менә бу. Әйдәме син исеңнән? Әйдә. Бусы десертка. Яме. Үзең салып бирәсең салатны, үзем салыйм. Үзең сал. Без Уртасından al. ортасынан аламы? Нигә менә бу хөрән ярамы? Теләсә кояна. Ярыйдыр эш. Чик алсам да. Ярый. Майонез саласың. Мин яратам майонез. Шулаймы? Күренми. Күренә. Әләмин тагы. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә. Aha, pişak kирәк. Bu тавыкны син кашап кыздырдың әле? Йомыркалы киләр. Йомырканы булгаттым да. Кызыл булган. Бик тәмле булган. Бик тәмле булган, миңа бик ошады. Шәп. Рамил, шәп шул. Майонез. Майонез. Майонез, кетчуп. Я Алла.
Қателесім мен тапшыру башында калориялар турында айткан едім. Артық калориялардың қыш күні бір кімге де әлі зиян келтіргені жоқ. Тәмле. Мен айрым бір тәм беріп тұра. Свежий қияр. Майонез білән кетчуп. Иринде ярата ма? Отрический. Яратмай қоя барсың. Ярата. Ирем ярата майонез. Шуңа күрә шундый. Тәмле, хамни бик сусыл. Шар түгел. Қыш күні менә деген. Жейге жиясыз запаслар. Һәм инде фирменный Пицца Тата лазанья. пицца. Неге лазанья дейсің сен аны? Ябышкан, потому что. Ябышсаны? Вот видишь. Ты яган алаң лучше. Ябышқан біраз. Нешеле? Бетін яга ябышкан. Короче, 10 Мұнда да место. пицца жамағат. Из одного Мұнда да майонез. майонез дұрыстыраға. Так. Ол алмайсың, Нешек кошек. алдыра екен мұны? Кошек білен ал. Туқта. Ну, кошмар какой. Жо, бұлған бейт. Булган. Так. Ага. Hazır жамағат біз әлі. Опять майонез. Дегусты. Көзсін ошарға білен деген. Нера қайтам мен. Сен Бұл лазанья. майонез білен бик қаты артық мы? Жоқ. Лазанья с майонезом. Су бергізелі. Рамиль жеңді, молодец, Рамиль. Нешел тәмлі болған. Зіря сен шай деп етесің? Майонезі көп. Майонез көп. Майонезі көп. Мұны көп салмалы сен? Ярар. Абылай тәмлі. Учтем. Абылай тәмлі болған. Я нәрсе деп етемсің. Жамағат нәтиже ясар уақыт келіп жетті. Майонезні бик яратам дейді Елмира. Ну, яратқаш демек уланы кімді қоланы. Ең қалса ол оңа зиян кетірмей, қойлесіне зиян кетірмей. Мұнда да бик яқшы тіл тіштедірілік түгел. Бик ұшады қызық бұна бұл оригинал рецептің. Мұны әлі сіз достар тапшыру қабатлаған уақытта тағын жазып ала аласыз. Мұны рецептің әлі біздің экранларға да шыға шағып. Шулай бет. Шулай. Барысы да пішкен, барысы да орында. Мұнда шулай барысы да пішкен, бірден бір мен сенің бейленесім келе майонезға ғана. Майонезға кетшік па, оны қатлы бик көп қолданмасаң, барысы да өз орында болашақ. Бик тәмлі, бик мотор, барысы пішкен, қызық рецептлар. Шуңа көре, бүгін біздің жеңуші олады екігізді, деп етейм әлі мен. Тегізлік белгісі қоям. Қатын қыз білән күрәшкәндә тигезлек билгесе алу инде ул җиңү дигән сүз Рамил. Шулай дип кабул итмин син аны. Булай гомумән алганда икегезнеке дә бер урынга, бер дәрәҗәгә куярлык. Әгәр дә майонез кетчупны алып атсак, артыгын дип әйтик әле. Бараны җәме. Вот, шулай иттереп, бик зур рәхмәт сезгә беренчедән. Икенчедән инде безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ашык акционерлар җәмгыятеннән әлеге шәп табаларны бездән кабул итеп алыгыз. Безнең тапшырудан да һәм Кукмара заводыннан да кабул итеп алыгыз, яме? Рәхмәт. Нәкъ шундый ук таба Рамил сиңа да. Молодец. Син дә бүген булдырдың. Бик оста кулинар итеп күрсәттең үзеңне. Бу табаларны җәмәгать сез инде шулай Кукмараның фирменный кибетләреннән ала аласыз. Әлбәттә интернеттан заказ бирә аласыз. Һәм аларның бар инде официаль үзләренең төркемнәре Инстаграмда да, ВКонтакте, социаль челтәрләрдә аларның төркемнәренә кушылып сез төрле акцияларда катнашып, бүләкләр дә ота аласыз. Бу сезгә дә кагыла, Казанга килгәндә шул кибеткә сугылып чыгыгыз, берәр нәрсә якыннарыгызга, туганнарыгызга алып кайтсагыз, менә дигән бүләк булачак. Я, инде безнең телевизион тамашачыларыбызга үзегезнең теләкләрегезне әйтә аласыз, рәхим итегез. Мин шоки дигән, мин шоки бу үземнән. Шуны хәтта бик тапшырганыма. Уйлап торам бит, хатын белсә, моны пешергәнне. Күрсәтмәм бу тапшырны хатынга. Кухняда чыгармас. Ну, нәрсә әйтим? Тамашачыларга концертларга чакырып калабыз инде. Әлбәттә, февраль аенда концертлар да чыгып китәбез Мира белән. Һәм барсына да нәрсә дип әйтим? Сиңа бик зур рәхмәт, менә шу тапшыруга чакырган өчен. Шу, нәрсә? Рәхмәт. Әзер бу таба белән чыгасыз гастрольгә, яме? Рамил пешерәчәк. Әйе. Күбрәк. Майонез күп салганга мин, конечно, гафу итәм. Ләкин мин майонез яратам. Ирем ярата, гаиләм ярата. Булат, мин дә бик рәхмәтлемен сезгә, Барс Медиа компаниясеннән шунда безне чакырганыгыз өчен. Бар
тик яңа еллар барыгызга да уңышлар Амин. алып килсен, исәнлек алып килсен. Йөргән юлларыгыз Уң булсын. бәләкәсез, уң булсын. Һәм инде майонез салганга Ашаган ризыкларыгыз майонезлы, кетчуплы булсын. кетчуплы булсын. Тәмле булсын ашларыгыз. Дөрес, бик зур рәхмәт. Үзегезгә дә уңышлар Рәхмәт. теләп калам. Киләсе концертларыгызда, гомумән иҗатыгызда җырлар, клиплар туып торсын. Амин. Безнең Тат Муз ТВ телеканалында күрсәтелеп торсын. Рәхмәт. Инде тамашачыларыгыз сезне яраткан кешеләр саны армиясе артсынрак. Дигән теләктә бүгенгә саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне Тат Муз ТВ телеканалында атна саен күзәтеп барып. Сау булыгыз, кадерле дуслар.